Туучылар өчкә арткан булып торса, үлүчеләрне күрәсез таблицада, бик зур сан. Таблицаны карагач, мине күпмедер Галим Иванович Путин тынычландырды инде. Туксанынчы елларга спад. Бер гаиләгә бер дә ике дидеме ул? 43 нче, 44 нче елда булган һәм шул 98, 99 нчы елларда булган. Безнең Рәсәй буенча да бит демографик спад бара инде бу. Менә Татарстан буенча да бүген спад бара. Мин аңа гына карап тынычланып утырырга ярамый. Ну, безнең дә бер генә теге сөенеп карый торган, менә таблицага карагач, сөенеп карый торган ни юк инде без. Сан юк дип әйтергә кирәк. Эш яшендәге үлемгә килгәндә, бу 55 яшьлек хатын-кызлар һәм 60 яшькәчә ир-атлар буенча барлыгы уналтыны тәшкил итә һәм монда да инде күренгәнчә, йөрәк-кан тамырлары буенча һәм сулыш алу системасына бәйле үлемнәр генә кимрәк динамикада, ләкин онкология, күргәнегезчә инде, һәм тышкы факторлар безнең зур саннарны күрсәтә. Эш яшендә вафат булучылар безнең Киров, Актанышбаш, Мәңнәр, Мари Суксу җирлекләреннән. Безнең Әгерҗедә язылышу иң күбе тәшкил итә. Һәм икенче позициядә күрәсез инде Сарман, аннан безнең Актаныш дүртенче позициядә бара. Пучы, Суксу, Чалманарат, Мәсәде, Такталачык җирлекләре. Монда инде Суксу белән Пучыны Монда читтән килеп алучылар күбрәк дисәк, менә бу Чалманарат, Мәсәде дә артканны аклап булмый. Соңына төшкән саннар аны белеп төшә. Анализлагыз әзрәк. Кайсы сәемчә ашасын беләсез сез. Кая ничек ул, ниенә төшә, механизм, төбенә төшерсез аны. Каян, бу саннар каян китә бу, кем бирә бу акчасын, каян алалар бу саннарны. Аракы алмый торган вакытта яшьлеге зонага менәсең инде. Алар алып кайталар, өч айга бер алып кайтырга мөмкиннәр, дүрт айга бер алып кайтырга мөмкиннәр. Шул базага кергәндә күп булып күренә, эчүдән түгел, сатылудан түгел. Һәрбер ай саен ни средний 50 меңлек ара төшәләр Айманда. Артмый да, кимеми дә, ә саннар уйнап торалар. Айлык анализда дисеңме? Әйе. Ну төбенә төштеңме соң до конца? Ә менә Ковидның беренче дә үзгәрәлми шулай булгач. Һәрбер айны шул 50 мең ни 50 меңнән ара төшәләр. Һәрберсе отдельно маркировка белән маркироваться ителеп, магазинга поступать иткәндә үк нинди алкогольный продукция, прям нумерация белән поступать итеп бара. И сатылган очракта да бу алкогольный продукция ЕГАИС программасы ачып, сатылган продукция турында гына автоматический учет бара. Ай җирлегендә инде соңгы бер өч-дүрт айда барып комплексно рейд уздырмаган идек. Авыл башлыгы эндәшкән вакытта гына кайбер гаиләләргә генә бара идек. Бу юлы бөтен гаиләне дә карап чыктык. Ай җирлегендә исәптә җиде гаилә тора, аларда 16 бала тәрбияләнә. Хөрмәтле җитәкчеләр! Бәйрәм чорларына аеруча уяу күрсәтеп, профилактик органнар белән тыгыз элемтәдә эшләсәк иде. Авыр эчүче гаиләләргә ял вакытларында кешеләр биләп куйсагыз иде. Бер көнне фельдшер, директор, Клуб хезмәткәре, детсад һәм инде бу яллар вакытында икешәр тапкыр да рейд туры килергә может. Үзегезнең авыр гаиләләрегезне беләсез, һәр көнне аларга барсагыз иде. Мондый семьяларны әйдә бәйрәм чорларында особо контрольгә тотыгыз, һәрбер җирлек өчен. Бигрәк тә балаларны берегез дә күздән ычкындырма, берәр нәрсә китереп чыгара күрмәгез. Бәйрәм чыннарында, каникул чорларында. Биш-алты социаль хезмәткәр авыл җирлекләренә штат бирү мөмкинлегебез бар. Шуны исәпкә алсак, әгәр дә социаль хезмәткәр алты кеше карый дип алсак, аның хезмәт хакы 27 мең сум тәшкил итә. Безнең ялгызларның пенсияләрен тикшертеп чыктым. Ул менә нормадан бик аз гына артып китә. Шуның белән аларга менә шушы социаль контракт буенча ярдәм күрсәтеп булмый. Безнең инде мордваларга, кытларга 17 кешегә күбрәк үтте быелга. И былтырга да без инде квотаны күбрәгрәк сорап Минздравка хат язып җибәрдек. Хәл көтәбез инде, приказ чыкканын. И безгә елдан-ел бу квоталарны күбәйтү өстендә эшләргә кирәк дип әйтәсем килә. Былтыр май эчендә булган иде дүртәү, быел безнең булды икәү. Ике җинаятькә кимеде. Шул исәптән бәлки балаларны тикшерү эшләре алып барыла. Ноябрь ае эчендә өч административ беркетмә төзелде. Бу инде бөтенесе Актаныш җирлегендә сугышу чирагы булды балаларның хәзерге вакытта җиңәя төшеп, кузгалтылып, эшкә җибәрелде. Ну, алар бөтенесе декабрьгә керә инде генә. Безнең Яңа тормыш медпункты 302 кешегә хезмәт күрсәтә. Шушы 302 кеше арасыннан 18 яшькә кадәрге балалар 43, 18 яшьтән зур зурраклар 259, бер яшькәчә балалар икәү. 2019 нчы елда өч кеше үлде, ике бала туды. Авыл башлыгының да эше җитәрлек, мәктәп директорының да эше җитәрлек. Ну, без бер генә кешегә дә битараф булырга тиеш түгел. Гали әйтте бит әле, өйгә кереп хәлен сорап чыксаң да, үткән кешеләрнең күңелләре була дип. Или Гөлназ әйтте тагын, мин социаль хезмәткәр бирә алам биш-алтыны дип. Авыл башлыклары тоже карап бетерегез. Шуңа күрә бер генә без барып җитмәгән кеше дә булырга тиеш түгелбез. Мәсәде, Усы, Яңа Әлем, Сәфәр җирлекләре лидерлыкта бара һәм соңгы позициядә Киров Актанышбаш. Бу җирлектә күп эшләнә, Дини тәрбия буенча да күп эшләр алып баралар, башка мәсьәләләр буенча да ул случайно гына элек-электән инде ул җирлек белән Колын Айман җирлеге Аракыдан отказаться иткән җирлек, шулай бит? Давай, уңышлар.